Эфирден олқар вақты студияда Олсын Нұриева исәмісіз. Шүпшар жүйі үшін жиһазландырылған майданчық қырыйында шірей тұрған үсімлік һәм түзіліш қалдықларынан тау жиыла. Мұндай көрінішіне район халқы күзін еш күзеті. Кеше қоты коммуналь қалдықлар білен іш иту бойынша төбек операторы, экология һәм түзілендіру департаменті вәкиллері һәм жерлі халық білен ұшырашу болды. Онда шәхси секторда қалдықларны утилләштірүнең актуаль проблемалар турында фикер алыштылар. Оттегеннен келіп, сливы черный и желтый білән. Шуның ішіне әйбір шүп оталар. Мен оламда өндем. Мен білем, что мен оқытушы. Мен біреу ішесе ол үшін екіншілік анкеліп дабайыд. Рәсимә Нургалиева 40 елдан артык Түбән Мақтаманың Дивонская урамында яши. Гомер буе укытучы булып эшли. Шуңа дөрестлек өчен көрәшәм ди. Аларның йорты янында проблемалар күп булса да, очрашуда игътибарны җыелган шөпшәргә юнәлтә. Нәкъ менә аның аркасында бирдә түзә алмаслык ис тора. Шибеннәр оша һәм яшәүче хатын контейнерларга турыдан-туры якын урнашкан гаражыннан файдалана алмый. Анда шөпшәрнең озак вакыт шулай җыелып торуы аркасында күселәр барлыкка килгән. Ул мәйданчыкның артын махсус тасма белән уратып ала. Тик бу да артык булышмый дип уртаклаша ул. Мы хәзер төзегәнгә 15 ел бар бу контейнер площадка төзегәнгә. Безгә әйттеләр, только для вас, только для этого. Аны алыштырырга тиешләр, через какое-то время и юарга тиешләр. Санэпидстанция менә моның күрегә тиеш, тишек, ватык. Мына хәзер ничә ел юлмага менә бу, ничә ел юлма. Аналар барып, обрабатывать итеп, чистартып китергә тиешләр. Бер нәрсә дә юк, нарушение монда бөтенләй. Күп кенә халык каты көнкүреш калдыкларына керми торган шүпшәрне шүп җыю өчен җиһазландырылган мәйданчыкка ташлый. Бу операторларга өстәмә кыенлыклар тудыра. Торак пунктларда чисталык һәм санитария белән бәйле вазгыятьне начарайта. Бирдә яшәүчеләр әлеге бутаклар һәм үләннәр 2 атна эчендә барлыкка килде диләр. Алга таба да шулай дәвам итә икән, тагын 2 атнадан соң ул мине дәгән күмеп китәрлек булачак. Исегезгә төшерәбез, каты көнкүреш калдыкларына бакчачылык, яшелчәчелек, терлекчелек калдыклары, кирпич һәм бетон ватыклары, цемент, такта кебек төзелеш шүпшәрләре керми. Алары башкача утилләштерү таләп ителә. Контейнер мәйданчыкларында каты коммуналь һәм ире габаритлы калдыкларны гына калдырырга ярый. Это отходы текущего ремонта. Ире габаритлы калдыкларга агымдагы ремонт калдыклары, иске җиһазлар, софтан чыккан техника керә. Каты көнкүреш калдыклары өчен контейнер мәйданчыкларында үсемлекләр калдыкларын, төзелеш калдыкларын һәм шиналарны урнаштырырга ярамый. Алар аркасында контейнерлар тиз тула. Гадәти калдыкларны кешеләр янәшә куя башлый һәм шулай шүпшәр өемнәре барлыкка килә. И образуются несанкционированные навалы. Мы утром приезжаем, шит-контейнер, здесь убираем. Вот если приезжаем, шит-контейнер полный. Зимнее тоже убираем и все. Это каждый день столько наваливается? Да, каждый день. Вот все убираем, на зимние мешки, все. 8 март урамындагы 2нче йорт янындагы контейнер мәйданчыгы да шундый ук хәлдә. Шүпшәрне көн саен иртәнге 8дә чыгаруга карамастан, проблемалы контейнер мәйданчыгында янә үсемлек таулары үсә. Белгечләргә төшке аш вакытында өстәмә рейдларга чыгарга туры килә. Данный вид отходов. Бу төр калдыкларны бездә контейнер мәйданчыкларында җыю тыела. Аларны ваклагычлар ярдәмендә компостлаштырып утилләштерергә мөмкин. Агачларны, агач калдыкларын мунчаларда, мичләрдә яндырырга була. Остатки деревьев можно уж сжигать в банях, там, в жаровнях. Үсемлек калдыклары артык күп булса, мондый калдыкларны чыгаруга тиешле лицензиясе булган оешма белән аерым килешү төзергә мөмкин. Шулай ук исегезгә төшерәбез. Тиешсез урында шүпшәр ташлау җитди хокук бузу. Ул сезгә кыйммәткә төшәргә мөмкин. Гражданнар өчен 2000 сумнан башлап, вазифаи затлар өчен 15 меңнән, юридик затлар өчен 200 мең сумнан артык штрафлар каралган. Июль башында біз билгесезләрнең фашистлар концлагере тоткынының җир кишәрлеген алмакчы булуы турында сөйләгән идегендә. Әлеге проблема белән безнең телекомпаниягә Макарова Ольганың кызы мөрәҗәгать итә. Шул вакыттан 2 ай үтә. Бүгенгә ул вакланган агачлы тигезләнгән җир ничек үзгәргәне һәм эшнең хәзер нинди стадиядә булуы турында зыян күрүче безгә чираттагы очрашуда сөйләде. Вот здесь вот росла ирга, такое большое старое дерево, которому было 60 лет. Вот тут что-то сейчас вот какие-то пытаются вылезти маленькие отросточки от этой ирги.
Бүген Светлана Вышкорка жыллык белән әтисе әнисе белән бергә әлеге урынны төзекләндерүләрен искә ала. Әти белән агач утыртырга аеруча ошый иде ди. Исегезгә төшерәбез, сантехник бакча ширкәтендә урнашкан җир кишәрлеге 60 ел дәвамында Светлана гаиләсен яшелчә һәм җиләк-җимеш белән туендыра. 1965 елда аны Светланың әнисе фашистлар концлагере тоткыны Ольга Макарова сатып ала. 10 ел элек ул җир кишәрлеген кызы исеменә рәсмиләштерә. Зыян күрүче башка елларда кебек үк җәй башында яшелчә чәчәкләр утырта һәм көзгә уңыш алырга ниятли. Әмма 9 июньдә җимерек йортны һәм агач йомычкаларын күргәч, быел яшелчә белән җиләк-җимешләр булмаячагын аңлый. Мне не столько уголовное дело уже, что... Миңа җинаять эше кирәкми дә. Иң мөһиме ул кешенең алай эшләргә ярамаганын аңлавын телим. Көпә-көндез кешеләрнең җир кишәрлекләренә менә шулай законсыз керергә ярамый. Берәребезнең кухнясына кереп савыт сабан алып, хәзер бу аларның территориясе дип белдерсәләр, дөрес булмас иде бит. Бу очракта да шулай. Бу минем милек. Ни өчен менә чит кешеләр көн дәвамында кереп, техника яллап, анда йөри алалар. Чужие, совершенно посторонние люди в течение дня нанимают технику. Бу очрактан соң җир кишәрлегенә законсыз керү очракларыннан сакланыр өчен Светлана койма куйдырта. Шулай ук бәйсез экспертларга бәяләү ясата. Алар хатын-кызга 956 мең сумлык зыян килгән дип исәплим. Әле җәй башында гына биредә слива, виноград, дүңкәл агачы үскән була. Бер коймадан икенче коймага кадәр аралык 20 метр, аның хәзер 12 метрында бер нәрсә дә калмаган. Алга таба Светлана Вышкорка җир кишәрлегендә мунча һәм зур булмаган йорт салырга планлаштыра. Тик гаепле кеше табылганчы төзелеш башларга куркам дип уртаклаша. Вот лично я хотела бы какой исход, чтобы наказали по закону того, кто это делает. Потому что если это не сделается, человек будет и дальше. Они просто меня, наверное, снесут и поделят территорию. Они просто, наверное, меня не оставят в покое. Бүген материал прокуратурада өстәмә тикшерү уза. Әлмәт Татар дәүләт драма театры яңа сезонны ачты. Театр тамашачы белән беренче очрашуын күренекле драматург, җәмәгать эшлеклесе һәм РСФСРның ат казанган сәнгать эшлеклесе Туфан Миңнуллинның тууына 90 ел тулуга багышлады. 81 сезон ачылышы театр баскычларында Туфан Миңнуллин пьесалары буенча куелган спектакльләрдән өзекләрне күрсәтүдән башланды. Тантананың төп өлеше әлбәттә сәхнәдә дәвам итте. Коллективны район һәм Татнефть компаниясе вәкилләре тәбрик итте. Күп еллар театр үсешенә керткән өлеше өчен коллектив Татарстан рәисе рәхмәте белән бүләкләнде. Артист Раушан Мөхәммәтҗановка республиканың ат казанган артисты исеме бирелде. Бүләкләр шактый булды. Бу хакта тулырак алдагы чыгарылышларда күрә алырсыз. Безнең төбәк мавыктыргыч тарихы һәм табигатьнең искиткеч матурлыгы белән бай. Әлмәт районы буенча бәләкәй сәяхәткә чыгу гына да җитә. Һәр почмагы үзенең кабатланмас үткәнен саклый. Акташ эзләре буенча автобуслы экскурсия катнашчыларга халкыбызның язмышына кагылырга мөмкинлек бирде. Ләйсән Галиева дәвам итә. Спасибо, что вы здесь пришли. Спасибо, что поддерживаете вот эти такие начинания. Они тоже интересны. Автобус турының маршруты Әлмәт, Чупай, Мәмәт, Кишуй кебек таныш урыннар аша уза. Катнашучылар туган якның тарихы, Татарстанның нефть башкаласының үткәне һәм аның формалашуында Чупай ташының файдасы турында беләләр. Беренче тукталыш Чупай карьеры. Биредә Әлмәтнең беренче биналары салынган таш чыгарылган. Риваят буенча анда кабырчыклар табылган. Бу җирнең тарихка кадәрге океан төбе булуына турыдан-туры дәлил. Представьте себе, гора была, а вместо горы сейчас у нас там озерцо. А на озерце как раз можно увидеть кусочки камня, которые вот как раз у нас добывали наши деды и прадеды. Шушы юл аша еш узарга туры килсә дә, үз эшләребез белән ашыгып, тәрәзә артында ни булганына игътибар ителмичә дә үтеп кителгән икән ди Илдар Биктимиров. Мондый сәяхәт аңа күл ярының гаҗәеп тарихын белергә, яңа фактлар белән тулыланырга мөмкинлек биргән. Менә мин мондый җирләрдә булганнан соң һәр вакыт өйгә кайтам да оныкларга сөйлим. Үзебезнең Россиядә, Татарстанда шул хәтле матур җирләр, шәһәрләрдә шул хәтле матур биналар чит илгә йөресе дә юк.
Biz Чупай авылында. Алда безне танылган сәүдәгәр Әхмәт байның тормышы һәм язмышы белән танышу көтә. Аның 150 елдан да артык бүгенгә кадәр сакланган утары тарихның фаҗигале битләрендә саклый. Бу проект Елхов нефть идарәсе ветераны Гөлчәчәк Митина 75 ел яхшылык тудырабыз бәйгесендә җиңгән Татнефть һәм Татнефть профсоюзы компаниясе грантына гамәлгә ашырылды. Мин үземнең менә шушы производственный эшләр белән, бик мелочьләр белән не занималась. Все было это такой на большом ответственном уровне. Бензин закончился. Залей. Литр бензина 30 рублей. У меня только 20 рублей. Давайте без завтра заплачу долг. Тогда пол-литра залью. Экскурсияны оештыручылар маршрутны даими итәргә ниятли. Биредә теләгән һәркем калабызның тарихын, аның бар мәгънәдә нинди фундаментта торуын күрә һәм аңлый алачак. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Неоднократно они посещали Европу. И там увидели то, что люди живут не только в деревянных домах, но также в каменных домах. И оттуда уже привезли опыт разработки этого камня вручную и уже строительства. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мен Алсынырова һәм монтаж операторы Динар Гайнетдинова. Сезмен белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.